Так, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Башкортстан, Татарстан һәм башкалар, туганлар, карындашлар, хәрләр-мәлләр. Җомалар мөбарәк булсын. Бүген җума. Кояш менә салкын гына чыгарга уйлый инде вроде бы. Погода ничә икән әле? Погоданы караган юк. Ну, кичә караган -1 була дигән. Ну, хәзер менә 2, 5, 0 шулай күрсәтә инде. Шул 2 градус әнә кояш чыкканда. Салкын. Резко салкын булып китте. Теге көннәр җылырак иде, бүген салкын. Инде хәл тишина. Все в ожидании. Көтәбез. Главное, Башкортстан белән Татарстан азат булырга тиеш, шунарга без барыбер дәвам кылабыз, көрәшәбез. Туктарга түгел, алга.